Мен Зәй төбәгендә туган кеше, Зәй төбәгенең Түбән Олыжы дигән авылында. Ләкин ул минем ата-анамның авылы түгел. Минем әтием әнием укытучы булып эшләгән, авылдан авылга йөргәннәр. Мин әнә шул авылдан авылга укытучы булып йөргәндә Түбән Олыжыда дөньяга пәйда булганмын. Ләкин без анда инде озак яшәмәдек. Мин 4 яшь булганда Олыжыдан китеп, әти-әнинең туган авылына, мин ике авылны туган авылны. Түбән Олыжыда минем документ шулай язылган. Ә инде минем үсмер чагым, кеше булып өлгергән чагым әйме анда. Балык булган чагым Шыкмай авылында, Зәй төбәгенең Шыкмай авылында, әти нигезендә, бабай нигезендә үстем мин. Шуңа күрә аны да мин туган авылым дип саныйм, чөнки тәрбия биргән як нара истә кала. Түбән Олыжы авылында 4 яшемнән киткәнне карамастан мин берничә вакыйганы фотосурәт кебек саклыйм. Хәтта кемнең кайда торганнарын да белеп саклыйм. Ул кызык әйгәне, ничек кеше үзен ничә яшьтән хәтерли дигән сорауга менә җавап. Мәсәлән, мин 3-4 яшьтән хәтерлим. Чөнки 4 яшьтә инде без китеп тә бардык бит инде. Мәсәлән, мәчет, балалар бакчасы иде безнең мәчет ул вакытта. Мине балалар бакчасына бергәннәр, мин бик шатлык булганмын. Икенче каттан җыгылып төшкәнмен мәчетнең. Бу инде балалар бакчасы мәчет, элеккегә мәчет. Узак җыламаганмын, җигереп китеп барганмын. Менә шушы әйберне хәтерлим. Такталар өелеп торган булган, такталар амортизация бергәннәр күрәсең, мин име турыдан-туры җиргә эләгешмәгәнмен. Шуңа күрә име мин исән калганмын. Аннан соң Алла бабай дип җирдә торган бабай бар иде. Мин Алла бабай дип җирим. Алла бабай. Ул 2 яшь, 3 яшь булганмындыр инде. 4 яшьнең башында булгандыр инде. Ул үзенең әбисе белән ялгыз яши иде, балалары сугышка киткән инде име. Мине бик яраталар иде. Алар мине бал белән сөйлиләр иде. Кәрәзле бал белән, умарта айтканда да. Мин бал бабай дип әйтәсәң, Алла бабай дигәнмендер инде. Алла бабай дип җогыс кәнем, Алла берәү генә була ул. Мин бал бабай дип җиртсем мине диде. Менә мин шуннан бал бабай. Ул аннан соң мин инде кайтап авылга берничә тапкыр кайтып килдем. Ул бабайның исеме, чын исеме Алла бабай да түгел, бал бабай да түгел. Гайфулламы, менә шундыйрак исем дип әйттеләр инде име. Менә бу эпизодны хәтерлим. Аннан соң кино күрсәттеләр шушы мәчеттә. Мәчеттә кино күрсәттеләр. Шунда мин кыш курыктым. Ниндидер дию пәри куллары җонлы кайнаган казанга балаларны ташлый, суга ташлый, ниндидер әкият булгандыр, тавышсыз кино бит әле ул вакытта. Мин шуннан эскәмия астына, әни утырган эскәмия астына кергәнмен дә ятканмын, яттым дип әйтергә дә була. Шуннан чыкмаганмын кино биткәнче. Менә шушылар менә ташка баскан кебек менә шунда язылып калынган. Инде Шыкмайга күчкәч башка хатирәләр, анда инде сугыш башланганны хәтерлим мин. Сугыш башланганда миңа ничә яшь була инде? 39, 40, 41, 38, 39, 40, 41, 3 яшь, 4 яшь. Бәлки каникулга кайткач җәй көне бит инде ул бит. Бәлки мин ансы түгел хәтерләйм, ләкин сугышка киткәннәрен хәтерләйм, гармоннан ярап, җырлап, биеп. Ул менә минем күз алдында тора. Тальян гармон уйнап киттеләр алар. Аларның күбесе кайтмады. Беренче сугышта ук һәлак булдылар. Ә минем әтине 39-нчы елны солдатка алганнар.
әзірлік үшін индеймет. Ул Олыжада тұрған шағында кеткен. Ул сұрап язған, менә балаларны көрәсем килә дип. Аның олы қызы, минем апам, һәм мин фотоға төштек. Мин хәзер ул фотоны сезгә күрсәтермен. 2 яшьлек минем шақ. Ул дақта 2 яшьлек шақ. Менә минем беренче фотосурәт шунда сакланган, аны да күрсәтеп була. Менә шунда инде бәкернәп тормыш башлана инде. Анасы без зешә башка керәшен авылына күчтек. Әнине күчерделәр укытырга. Оннан 45-нче елны сугыш бетте. Әти кайтты мәктәпкә. Ул да шунда эшли башлады. Мин 6 яшьтән кирдем укырга. Өйдә калырга куркалырым. Онда керәшен йорты бит инде башкачарак, анда тәреләр дә тора име, сүндерә диләр сәндерәне инде бит. Карчыктар кич утырганда, бәйләргә кергәндә, аларның керәшене юк, безнең керәшен бар, укытучыларга керәшен бирәләр иде име. Шунда җиннәр турында сөйлиләр иде, куркыныч җиннәр, аждаһалар турында. Шунда мин көндез дә калырга куркалырым. Шуннан соң әни әйдә алайса мәктәпкә минем белән диде дә, кулыма бер кагаз бирде, бер каләм бирде. Мин иң арткы партага утырдым да укый башладым. Башка балалардан элдергәнмендер күрәсең. Мине 2нче сыйныфка күчерделәр. Әйбәт кенә укып киткәнмен инде. Аннан әти кайтты, 2нче сыйныфны әтидә укыдым. Әти кырыс иде. Әни бик йомшак күңелле. Балаларга, миңа бер кашында аның кул күтәргәне булмады. Әти шактый кырыс иде. Ләккәләде дә кайбер шуклыклар өчен. Аннан без бу авылдан киттек. Шыкмайга, әти туган авылга инде, Шайх Мамай дип тә, Мамай дип тә йөртәләр име. Мин шунда 4 класс бетердем. Мәгъинә апада инде. Аннан күрше авылга җыри укый башладык. 7 еллык, 11 еллык, 10 еллыкка әверелдем. Мин шунда агач мәктәптә татар авылында аттестат алдым. Шулай итеп мин инде бәлиглыкка ирештем дип әйтергә була. Аннан соң театр училищесенә мәктәпкә Наил Дунаев без бер мәктәптә укыйдыр идек. Хәмзә Арсланов без бер мәктәптә укыйдыр идек. Без бардык та кирдек, алдылар безне, өчебезне дә алдылар. Biz üçümüz de bitirip çıktık da tiyatroga işe kayttık. Dunay ömür boyuna şu tiyatroda işledi. Gitmişe. Köpten tugulgina vefat buldu, ağır toprağı jengil olsun. Min gittim, Hamza Arslanov gitti. Tiyatrodan gitti. Min başka hüner sayladım. Buna şu kıskaça ağla. Rus tili bilen tarihni astronomi. Matematikalarni bürttire almaydır idim. Benim atestatta bir gene dürtli. Sulaydı geçip balalar ooo diler ime. Bütünüsü bişli diye oylaylar. Kalganlar işli. Ondan soruyorlardı yine Musa Bay degen oldu. Dürtlüğün nindi falan fizkulturadan. Ben şangıda şabadır idim. Şampiyon. Şunda yarışlarda da katnaşadırım şangışı. Tikmege yine Fyodor Simashov Sapra şampiyonu Fyodor Simashov bizning mektebini bitirgen kişi. Şangıçılar mektebi. Ataklı Olimpiya oyunları şampiyonu Fyodor Simashov Krashin jigiti. Mana şol avuldan kun sayın şangı bilen kelip жүрүп, ol mana bütün dünyaga ma'lum bir sportsmen bolup gitdi. Bizning mektepten mesela 3 Tuqay bölegi iyesi. Müderris Ağlamov, şagir, Batullah babağız, yazışı, Nail Dunayev, Nikolay Dunayev, Tuqay bölegi. 3 halk şagir, yazışı, Batullah, halk yazışı, Müderris Ağlamov, halk şagiri, Nail Dunayev, halk artisti. 3 halk, 3 Tuqay bir mektepten. Bizim mektep bek kişiliydi. Bizim mektep üniversitet bulgan dip min hazırda söylep жүрем, ama şulayda. Çünkü
bilimni yaxshi berganlar. Bilimni yaxshi berganlar. Mana biz bit endi ders hazırlarga vaqtda yo'q edi. Kolxoz ishine de qo'shalar edi. Qaraltı xo'jalikda da bola qararga da bizga qo'shaladir. Men inikashni mana oyoqqa bog'laylab ders hazırlab o'tiradim. Ders hazırlarga vaqt yo'q bu. Şuna göre o'qituvchilar bu narsani o'zlari ko'rib turarlar. Biz o'tin jarabız yoki pishan shavabız yoki jira o'rmondan o'tin, shiy o'tin tortib qaytamiz. Mana balaning ders hazırlarga vaqti yo'q. Dersde alıp kalsınlar deb tırışkanlar. Dersde alıp qarıqa deb. Şuna göre dersler kızık o'tadir bizni. Bir kızık. Matematik dersleri, edebiyat dersleri. Vasiliy Andreyevich Zingarov matematikinin karoli idi o. Bir kup matematiklar çıktı bizim mektepten. Ondan sonra edebiyat, sanat boyunca Mervari apa, Cihan Şina şol kadar bizni üretedir. Biz spektakller koyadır. Tikmegene 3 kişi artistlikka okurga gitmegendir bitimi. Kalganları hizmetka gitip bittiler bitinisi. Biz şınnap durup üniversitet bitirgen bulup çıktık. Dunay bilen Moskov'da git, Kiyev'da bitirgenler var, atestat alganlar var, Peterburg'da, Leningrad'da. Biz derslerge hazırlanmayız imtihanlarga. Tatarın işlepsiz mi dersge hazır? Biz bunu öttük bitindi mektepte deyip deyip oturabız. Biz de öttük. Birisinin altın medal, birisinin gümüş medal. Bizim medal da yok, şurt da yok. Biz Gogol'ni bilemiz. Biz Lermontov'ni bilemiz. Belit, Paros Adinokov, Tumani Marigo albomlarını bilemiz. Gogol'larni bilemiz. Bizga o'qib turga kerak tugul. Artistlik uchun gina o'qirga kerak bizga. Kelib chiqa sholaymi. Mana endi o'qituvchilar. Cevap şol, men de şiir yazıp qaradım. Lakin Allah Teala tarafından menga şiir yazı sanati berilmegen. Men bunu anladım. Bir neçe şiir yazıp kişilerge de ko'rsatdim, Sibg'at abiga da ko'rsatdim, Shayx Iman Nurga da ko'rsatdim, Raul Faysullinga da ko'rsatdim. Onlar kabul etmediler. Bilasizmi, bu ülkede o'zingning salatsiz ekaningni anglov ol zo'r talant degan so'z. Bu ülkede sen foyda ishlay olmasingni bilib, boshqa hunar saylab, shunda foyda ishlasang, ul xalqqa foyda. Emine qaybirovlar şiir yozalar, shoir tugul olar emas, şiirchilar de yozalar, ko'p kitoblar chiqaralar. Lekin olar shoir tugul. Mana men shuni anladım, men shoir tugul. Agarda men ularning so'zine ishonmaycha kitoblar chiqarib, gil taqmoqlar chiqarib bersam, men foyda ko'rsata olmagan bo'lar edim sizga. Şuna göre men vaqtında o'zimning salatsiz ekanimni anlattılar menga. Hem o'zim de anladım, hem men baxtli. Mana ol kitoblar. Men 90 kitap chiqargan kishi. Aketler, pyesalar, neler. Bir şiir kitabida chiqargan kishi tugul. Menga Rustam Qo'toy aytdi. Ol bek yaxshi shoir edi marhum. Sen bastırırga biresin mi bu şiirlerini dedim. Metem yok. Sana To'qay bulagi deyiş. Şiir yazmagan için mena To'qay bulagi berge. Çünkü sen özüngni halturundan kişilerini qutqarasın. Bulur bulmaz şiirinden kişilerini qutqarasın. Şuna göre sen bir zor sana heykel gerek. Mena onun sözü sol buldu. Men şok edim. Dik turmas, şıtlık diler edin. Ol qaybir vaqtda tertipsizlikka da kira. Şıtlık alo tertipsizlik tugul. Aktiflik alo tertipsizlik tugul. Tertipsizlik ol kimgadir ziyan
эшләүне тәртипсез дип атарга кирәк. Мин зыян эшләргә теләмәдем кешеләргә. Бер шушы тәртипсез җегет турында мин шигырь чыгарган булдым. Бу миңа 16-15 яшьләр чакта булды микән инде. Шаймырза дигән бер өлкән класста укый торган бар, килеп укыйлар бик күп, 10 еллык мәктәп бит инде. Бәдрәф берәү генә сыйдыралмыйлар мондай Б класслары китәйме, шират инде. Нәрсә инде бер такта бәдрәф име, укытучыларга аерым име. Без хәзер топтанып торабыз, кичкенә малайлар тегендә тәмәке тарталар тегеләр, пыш-пыш килеп. Үзләре башкашын башкарган да инде бит. Менә шунда инде мин Шаймырза мин хәзер ишекне тартып карыйм, жарактан түтен үрә минем нигә? Күзгә. Мин ачу килде инде. Дөресен генә дигәндә җүешләндем. Озак. Шуннан соң инде мин кәдем шигырь яздым инде. Шаймырзага ничек икән хәтерләмим инде. Бастырып куеп, пифрус тарта, балаларны кертмей дип аңа карикатуралар чыгарып, уклар дигән дивар газетасы чыгардыры. Анда укытучылар да укый, кычкырып көләләр. Шаймырза бер заманны инде дәресләр беткәннән соң мине тиреслек артында сагалап торып гонорар бирде. Әйбәт кенә. Гонорар бирде. Минем беренче гонорарым шигырьдән, шуңа күрә бәлки мин шигырьне ташлаганмындыр. Менә шушындый сатира язу ул. Башыңа таш алу дигән сүз. Мин 10-ны бетергәч, бер кая керәлмәгәч, мине Роно укытучылар җитмәде. Укытучы итеп куйдылар. Яңа гына бывший хулиганны укытучы итеп куйдылар, име? Миңа география укытырга җибәрделәр, физкультура. Физкультурасын ярый укытып була. Географиясын инде географияны яратадыр инде, ансында укытып була. 7 еллык мәктәп, кадер мәктәбе. 1 ел анда мен укытучы булып эшләдем. Төрле хәлләр булгалады инде. Миннән 2 яшка олы балалар да, 3-4 ел утырып калган балалар да миндә укыдылар. Хәзер кайткач күрешкәлебез инде. Ләкин мин әтием әнием укытучы иде, икесе дә. Алар 16 ел укыттылар заманында. Мин мәңге дә укытучы булам дип хыялланмадым. Бик авыр эш икәнен аңладым мине бит. Ләкин мин гомер буе укытучы булып эшләдем. Мин 6 курс чыгардым театр училищесендә белән бергә культура институтында мин актерлык укыттым, актерлык дәресләре, режиссерлык дәресләре укыттым. Һәм әйтергә кирәк, минем шәкертләрем бик күп. Алар арасында исемле кешеләр дә бик күп. Минем шәкертләрем беләр арам әле бүгенге көндә дә өзелгәне юк. Димәк, мин дә педагог булып киттем. Мин әллә кемнәр булырга теләдем. Мин өченче булар идем, күз күрми. Менә име. Битте хыял, җимерелде. Хәзер име офицер булырга кирәк бит инде. Ул вакытта военный, романтик име, ялтыравык погонны саккудәдәй кайтадыр име. Менә бала иде, җире ей кызыгабыз дигәннән иде. Мин моннан сорадым, менә мин 10-ны бетерәм. Мин военный училищега китәсем кил. Йөрмә балакаем, мин ничек качарга белмим. 25 ел хезмәт итәргә кирәк менә хәзер шуны 25 елны хезмәт иткәннән соң педагогия институтына кирип педагог булып чыкты да шунда вафат булды, педагог булып укытучы булып эшләгәндә. Йөрмә, ул бик авыр хезмәт дип. Аңа кирәк киңәш бирү кыен, беләсезме нәрсә? Бер җирдә дә язучылыкка укытмыйлар. Аның мәктәбе юк. Әдәбият институты бар,
Lakin Edebiyat İnstitutu Moskvada olayım. Yukarı edebiyat kursları var. Ol profesyonel yazıcı bulgan kişilerge gine olayım. Bir neçe kitap çıkargan kişilerge, bir neçe tanılgan yazıcılarga 2 yıllık kurslar var. Bu ime özünün hünerini küteru diyesiz. Ondan soň şunda regular edebiyat institutu var. Onlar jurnalistikaga okuyorlar. Edebiyatını nıklap öğreneler. Kaybirleri yazıcı bulup gite, kaybirleri şair bulup gite. Kaybirleri bütünlüğü bir kimde bulmuyor. Ol yazarga tillev. Oh yazıcı bulup mene min tukaylar alam, mene min sulay danlıkka kazanam diyen fikirde bulsanız siz bik nik yalışasınız. Çünkü bütün kişide tukayını da alalmayı, Nobel'ni de almayı. Köpmegine yazsalar da yazışılar da iyi mi? Ben bu kitaplarını yazganda men bulak turunda uylamadım. Ben şuna bulak bir şeyler yarar diye uylamadım. Halkka eğitir sözün bulganda kalemge tutun. Sen nerse eğitir getiriysin halkka. Kişilerge nerse eğitir getiriysin. Senin eserlerinde nerse nindi fikir bulga deyir. Benim evim Kureyş'iydi, Kuvusçıydı, Garmınçıydı, Biyuş'ıydı, Beyitçiydi, Mezekşen'iydi. Babay da Garmın'da oynaydı, hatta Pışkı'da da oynaydı, Pışkı düşegen vakitte. Uyuyor edip elektronlu müzika. Babay eti bir usta Garmınçıydı, abay usta Garmınçıydı. Belki benim yazıcılığım da eviden gitkendir. Ol bit beyitçi, ekiyatçı, Süyünbikat beyitlerin cırlıydı. Akburular aketlerin söyleydi. Yusuf Bela Züleyxan'ı okuydu bana. Bana ol özü yasagan Korayda oynaydılar indi. Ol da Sırnay dip ayta gerek. Koray bula. To'g'ri Koray mana sibizg'i bula bit balalarga jiydi tekshirib. Olsa sibizg'ani. Koray mana ana boshqirt Koray deb aytadilar endi. Shin Koray endi. Mana bunisi mening bu zurna deb ataladi. Lekin o Sırnay degan so'z Tatarchada. Sırnay Türkçe bu duduk, duduk, gudok degan şekilde mana. Duduk Türkler bu aybirini duduk deydi. Bu indi bu Sırnayning bir türü. Mana o'ynab ko'rsatar oldimdan men sizga hozir bir kuy o'ynarman. Ol kuy eng birinchi Tatarning eng birinchi edebi eseri ne yazılgan kuy ol xalq tarafından. Nerse ol eng birinchi edebi eser, edebi müzikal eser ol. Kim ayta ala? Kim ayta ala? Ne Qilg'ali deyersiz endi bir Yusuf Bela Züleyxa yo'q şol. Qilg'ali 13-chi asırdagina yazılgan. Bik yaqin ol. Bu endi jiroq asırlarga kirgan. Hem kuyi saqlangan, 22 kuyi saqlangan şu mana men o'ynayacaqning birsini o'ynayman. Şamil Şarifullin degan kompozitor Kreşin variantın, Başkurt variantın, Tipter variantın, Mişer variantın jıygan. Hem kitap etip notalap çıkardı. Meniki de şunda kirdi, notalangan emas. Mana bir qiziq bir. Mana yozuvchi bularga nechik bularga deb so'radingiz. Hozir ona da javob beraman. Siz edebiyatni, tarixni, muzikani, folklorni, büyülerini, jırlarını bilmeseniz Tatar yazıcısı bula olmaysınız. Men hozir o'tiraman, o'qituvchilaringiz da bilamikan, yo'qmikan. Eng birinchi edebi muzikal eser. Umr mana necha yillar o'yna kelgan, mana hozir ana nida.
Mana beytning keyi şuşa. İsmin indi bulay endi. Beyt kitaplarında var ol. Lakin nima qiziqsangan kishi shunga endi. Soq-soq beyti.